أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله Rabbil alamin. Hürmetli huzur ve tamaşaçıları, efirde imamdan sırık tavşırığı bütün egizinde selamlayız. Allah'ın muhterem selamı bilen Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi bugün tavşırığa kelgende, şundan da bugün bizde konakta. Yaratkan konağımız Petreş rayonu Yaڭaşigali avlundağı ornaşkan Abdurrahman ibn Avf ismindeki meşitinin imam hatibi Danis Hazret Bahavdinov. Danis Hazret, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hazret, biz sizin bilen söyleşken boldu yine köpkene temalarga, lakin mena en kızıklı temalarның birisi ул гаилә темасы булып чыкты. Шуңа күрә sorularga күчкәнче шулай ук гадәттәгечә гаилә кыру әһәмияте, диндә гаиләле булу, Аллаһы Тәгаләнең пәйгамбәребезнең гаиләгә карата әйткән фикерләре, сүзләре, аятлары бераз гына шушы искә төшерү булып алсайды. Гаилә кыру инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәте. Инде Аллаһ Тәгалә безне үзе шулай итеп яраткан. Аллаһ Тәгалә ир-ат кешенең дә тынычлыгын, аның бәхетен хатын-кызда яраткан. Әлхәмдүлиллаһ, инде гаилә корып шушы хатыннарыбызда тынычлык табабыз, шушы гаиләләребездә иминлек, бәрәкәт табабыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләрендә без беләбез, мул гаиләле, зур гаиләле булыгыз дип тырышыгыз дип, инде мөселман умматы зур булсын, мин ахирәттә иншалла үземнең умматымның зурлыгы, киңлеге белән шатланып куаныр өчен тырышыгыз дип Пәйгамбәрбез безне саллаллаһу алейхи ва саллям шушы эшкә өнди. Һәм инде күп кенә хадисләрдән беләбез, күп кенә шундый этәргеч хадислар бар. Менә ир-ат кеше өчен иң улы садака, иң беренче чиратта үзенең гаиләсенә, үзенең гаилә әһелләренә бирелгән садакасы булып тора, бирелгән маллары булып тора. Һәм инде гомумән кешенең алга китүе, өскә китүе, ир-ат кешенең алга китүе, өскә китүе, үсүе, рухи үсүе, ул инде аның менә шушы җаваплылык киңлеге белән бәйле бит инде шулаймы? Әгәр дә хәтта менә шундый хөкемнәр бар, гаиләсез булган, өйләнмәгән яки хәтта баласы да булмаган кешеләрне имам итеп куймыйлар Алла. Ул инде теге бүтән дини вазгыятьтә, әлбәттә, бүгенге көндә хәзер күпчелек кеше аңа карамый, әмма хәдисләрдә без күрәбез, әгәр дә менә берничә кеше кандидат бар икән, мәсәлән, имамлыкка, инде алар арасыннан сайлыйлар гаиләле кешене. Бу инде кешенең киң җаваплы, аның дөньяны күргән, белгән, нәрсә икәнен аңлаган кеше икәнен күрсәтә. Һәм инде рухи мәсьәләгә килгәндә дә, инде гаиләдә ир-ат кешедән таләп ителә тәрбия һәм инде бик кемнәрдер может теге триггерит. Мондай Ибраһим әйтәләр, галимнәр әйтәләр, хатын-кызның нәфсе ди, ир-атны караганда 10 тапкыр көчлерәк ди. Димәк, гаиләле ир-ат, гаиләле ир, ул беренче чиратта үзенең нәфсен тәрбияли белергә тиеш. Бер нәфсен өстенә 10 нәфес хатынын дөрес итеп тәрбияли белергә тиеш. Һәм инде балалары күбрәк булган саен, менә аларны бөтенесен тәрбия ала белергә тиеш. Һәм инде шушы ир-аттан таләп ителә шушы рухи көч. Һәм диндә ныгыган, диндә зур үскән, әгәр дә теге шәхес булып тәрбияләнгән бер кеше бар икән, димәк, ул шушы гаиләдә шушы ныклыкны торгыза ала үзендә. Һәм инде торгыза алган икән, аның ныклыгы диндә ныклыгы күрсәтелә. Һәм инде шушы күрсәткечкә карап, без аңлыйбыз, кем безнең каршыбызда басып тора. Бу кешегә ышанырга ярыймы, юкмы, ярамыймы? Ул җаваплылыкны тота беләме, белмиме? Менә шушы гаиләле булу һәм гаиләнең эчендә булган парлар арасында булган мөнәсәбәтнең камиллеге, бу инде ир-атның рухи камиллеге турында күрсәткеч булып тора. Инде Аллаһ субхана ва тааля безне бит инде тақва булырга һәм инде шушы тақвалык иң беренче чиратта күрсәтелә гаиләдә. Гаиләдә тынычлык тәртип икән, димәк, бу кешенең Аллаһ каршында ниндидер бер дәрәҗәсе бар. Ул Аллаһтан чын-чынлап курка, Аллаһ Тәгаләнең хөкемнәрен үтәп, аның границаларын дип әйтәйме, тотып яши. Менә шушы безнең төп чыганаклар, гаилә кирәкме юкмы дип сораганда һәм гаиләнең эчендә нинди тәртип булырга кирәк дигәндә, без шушындый вазгыятьтән, шушындый фикердән чыгып карыйбыз. Әлхәмдүлиллаһ. Ләкин хәзрәт ничек булмасын, менә сез әйтеп тордыгыз, гаиләдә тәртип икән, гаиләдә барда яхшы икән, димәк, менә ул кешенең яхшылыгын күрсәтә дим инде. Чыннан да гаиләдә барда яхшы икән, ләкин бит гаилә икән, димәк, инде ул көн сайын санау.
Һәр көн ир хатын белән сынала, хатын ир белән сынала, балалар белән сыналабыз, шундый сынаулар дөньясы бит инде. Һәм менә шундый безгә дә бер сорау килеп ирешкән. Бер танышым бар, ул үзен буйсынмас хатын-кыз дип атый. Һәм ул мөгаен гаиләсендә дә теләмәстән дә баш булыр дип куркам ди инде бу кеше әйтәм. Гаиләдә хатын-кыз баш икән, бу ни белән бәйле була? Гаиләдә хатын-кыз баш булырга гомумән тиешме? Әллә инде башка иратның үз урыны, хатын-кызның үз урыны һәм ират баш булырга тиешме? Монда бик четерекле, бик шундый тирән мәсьәлә. Хәзер мин китерәм, мәсәлән, аят, хадис. Шул аятлар, шул хадислар булсын. Мәсәлән, Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә Коръәни Кәримдә ират хатын-кыз өстеннән дип, әйме? Ар-риҗалу каввамуна ала ниса. Моны инде күп төрле кешеләр, күп төрле дөньяга карашлы кешеләр дип әйтгәндәйме, булсын шул ук вастаковетлар, булсын шул ук төрле дәрәҗәдә булган тәфсирчеләр, шул ук хатын-кызлар да үзләренчә бу аятны тәфсирлиләр дип әйтгәндәйме. Менә кыйнат нәрсә килеп чыга. Ярый, мин әйтермен. Мин әйткәнгә карап мине тыңлыйлармы? Әйме? Менә буйсын маушан хатын. Буйсын маушан хатын. Ул кемгә буйсын маушан? Ул иратка буйсын маушанмы, ләкин ул Аллаһка буйсын маушанмы? Менә ул буйсын маушанлык, ул бит теге менә ничектер иратны бер өстен күреп аңа күркәм әдәп күрсәтә алмаучылыгы белән бәйлеме? Ләкин ул яки ул хатынның Аллаһ Тәгалә куйган тәртипкә карата булган буйсын маушанлыгын күрсәтәме? Менә бөтен сорау шушыга килеп ләгә. Без бит әйтмибез, ират кеше все ул теге өстен булырга тиеш, хуҗа булырга тиеш, син аңа теге 100% бөтен башың, күңелең, җаның, тәнең белән бирелергә тиеш, аның әйткәненең чыгарга ярамый, синең үз фикерең булырга тиеш дигән без бит аны сүз әйтмибез. Без әйтәбез, менә ир кеше ул гаиләдә башлык буларак синең теге әйләнешең дөньядагы bütün әйбереңне контролировать итеп торучы, тикшереп торучы кеше түгел. Ул беренчедән Аллаһ Тәгаләнең шикләрен саклаучы кеше. Димәк, Аллаһ Тәгалә шикләренә карата берәр сорау килеп чыга икән гаиләдә, һәм инде без беләбез, әйме, безнең көндәлек көрәш бара үз нәфесебез белән. Хатын-кызның ул тагы да көчлерәк дип әйтгәндә, әйме, ул нәфесе белән көрәше. Ул нәфес битерен. Әйе, шул нәфес белән көрәше тагы да көчлерәк, һәм инде бу очракта ират баш буларак, әйме, үзен нәфсен тота белүче җавапчы кеше, җаваплы кеше. Ул мәшү Аллаһ Тәгалә шикләрен саклаучы өчен җаваплы. Аллаһ Тәгалә шулай тели, без шулай итәбез. Безнең гаилә шунда таба бара. Әгәр дә ул хатынның Аллаһ Тәгалә якынаю теләге бар икән, һәм ул аңлый икән, менә бу ир, менә бу кеше чын-чыннан дингә карата ихлас һәм аның үз мәнфәгатьләре өстеннән Аллаһ Тәгаләнең шикләрен үтәү фикере бар икән, әгәр дә ул чын-чыннан аңлый икән, бу адәм баласы, бу ир шуннан да Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә тели, һәм мин аның шушы диндә булган ихласлыгын күрдем, аңа шуның өчен кияүгә бардым, тапшырдым үземне, шушы юлда миңа ярдәмче бул дип. Шушы фикер булса, димәк, монда бернинди проблема юк. Гаиләдә, әгәр дә ират чын-чынлап Аллаһ Тәгаләнең шикләрен саклаучы була икән, үз мәнфәгатьләре өстеннән. Ул шуннан да ул теге буйсынмау шанлык. Ул менә хатын-кызның шул үз нәфсенә килеп эләгә. Ират монда ни при чем. Монда бары тик шәхси Аллаһ Тәгаләнең шушы бәндәсе белән булган мөнәсәбәтләре, бәндәнең Аллаһ Тәгалә белән булган мөнәсәбәтләре. Менә шушы юлда әгәр дә без аңлыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә безгә яхшылык тели, Аллаһ Тәгалә шушы дин белән, шушы шикләре белән, шушы намазлары белән, шушы уразалары белән безне тәрбияләргә, безнең нәфсебезне камилләштерергә, булышырга тели. Бездән шын адәм баласы, күркәм адәм баласы тәрбияләргә тели икән, без аңлыйбыз икән шушы дин белән. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең куйган әмерләренә буйсыну безгә кыен булмаячак, һәм инде гаиләдә дә бу шагылачак. Бу шагылачак. Һәм инде кем өйдә хуҗа дигәндә, үзегез утырыгыз да сөйләшегез. Кем хуҗа була, кем нәрсә өчен җаваплы. Мин әйтәм, нәрсә дип? Гаиләдә баш кеше кем?
Кемнең вазифалары гаиләдә күбрәк, шул кеше баш. Менә гаиләдә булган бүтән вазифаларны санап чыгыгыз, кем балаларны мәктәпкә итә, кем ашарга пешерә, кем үй җыештыра, кем киемнәрне җуа, кем акча эшли, кем тагын нәрсә эшли, кем развлекательный программа өчен җаваплы. Менә бүтән булган эшләрне языгыз, кем нәрсә өчен җаваплы. Менә кемнең җаваплылыгы күбрәк, шул баш була. Бик җайлы. Аннан битер, онытып бетерәләр. Кайчакта менә шушы кайбер иратлар әйтәләр дә, Аллаһ Тәгалә мен Коръәндә әйтелгән менә ар-риҗалу кавмун аля ниса дигәнне. Аятны әйтеп бетермиләр теге бима анфaqu. Теге. Нафака кылган вакытта гына син тәэмин иткән өчен син була аласың. Тәэмин итмисен икән, теге безнең имамнар дип эшли. Кая син тәэмин итмичә, синең хатырын тәэмин итсә, монда нинди башлык турында сөйләшеп була, нинди синең сүзең үтү турында сөйләшеп була. Син диванда ятып хатырын теге эш эшләсәң дә тагын башка. Менә тагын бер мәсьәлә бу темага Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һичшиксез баш булган бит инде гаиләдә, шулаймы? Аның гаиләсендә шулай булган. Бер хатыны да теге аның куйга әйткән сүзләренә каршылык китермәгән, әйме? Эмоциональ анда эпизодлар булган, ансы сүз дә юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям андый ситуацияларны әлбәттә шишергә өйрәткән, күрсәткән юлларын. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән нәрсә дип, иң яхшыгы сезнең арагызда кем үзләренең хатыннарына яхшы мөнәсәбәт күрсәтә, күркәм мөнәсәбәт күрсәтә. Мин ди, сезнең иң яхшысы һәм мин күрсәткән урынның иң яхшысы. Димәк, кеше ни хәтлек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга охшаганрак булса, шуның хәтлек аның гаиләдә башлыгы күренәчәк. Аны хатынга өстәп, син миңа буйсынырга тиеш, син мине тыңларга тиеш, син Аллаһның сүзен тыңламыйсың әллә дип теге сугып нитеп түгел. Бары тик үз холкың белән эшләп, Аллаһ Тәгалә каршында булган мәнфәгатьләрне дөрүсләп, камилләштереп, һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сөннәтен үтәп кенә без гаиләдә теге экологичный дип әйтгән бүген аны сүз модада бит, әйме? Менә шу башлылыкка рухи дәрәҗәгә ирешә алабыз. Бары тик шулай гына. Һәм инде тәртипне Аллаһ Тәгалә шулай итеп урнаштырган, ничек иттереп? Менә без бит инде әйтәбез: ла хаула ва ла куввата илля биллах. Аллаһ Тәгаләдән башка беркемдә дә бер нинди көч юк. Һәм бу нәрсәне аңлата? Безгә карата булган авырлык, кыенлык, мәсәлән, менә берәр иратка ошамый ди, аны хатыны аңа каршы сүз әйтә ди, әйме, киреләшә ди. Ул аңа кыенлык ирештерә хатыны. Ләкин без беләбез нәрсә? Дөньяда беркемдә бер нәрсәдә бер нинди мәхлукта, хәтта алар бөтенесе бергә җыелып килсәләр дә, сиңа бер нинди авырлыкта китерә алмаслар, җиңеллектә китерә алмаслар, иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләнең теләге булмаса. Димәк, әгәр дә хатының сиңа берәр төрле начарлык күрсәтә икән, начар хылык күрсәтә икән, килешмәүчәнлек күрсәтә икән, димәк, аны хатының эшләми. Әйме? Әлбәттә, ул үзенең эше өчен үзе җаваплы. Но без беләбез нәрсә? Авырлыкны, кыенлыкны миңа Аллаһ Тәгалә булдыра. Аллаһ Тәгалә нәрсә өчен булдыра? Авырлыкларны, кыенлыкларны. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: барлык килгән авырлык, барлык килгән сынау, кыенлык сезгә сезнең гөнаһларыгыз өчен ди. Телләрегез белән, кулларыгыз белән кылган гөнаһларыгыз өчен ди. Димәк, безгә булган авырлык, безгә менә шушы хатынның начар мөнәсәбәте дип әйтгәндәйме? Нәрсәгә? Безнең үзебезнең кылган гөнаһларыбыз аркасында. Аллаһ Тәгалә теләде сине шушы хатын белән җәзаларга әзгенә. Авырлык бирергә сиңа. Нәрсә өчен? Син тәүбәгә кире килсен өчен. Син шушы авырлыкны кара, нәрсәгә миңа шундый кыенлык, ни өчен мине тыңламый бу хатының дип әйтсен. Сорау бирәсең, синең җавабың нәрсәдәдер, димәк, мин Аллаһ Тәгаләнең шикләрен бозганмын. Аллаһ Тәгалә минем йөрәгемнән шушы миңа хәлал булган хатыннан мәхәббәтне алды икән, димәк, минем мәхәббәтем ни дә булса бер харамга төшкән. Менә кеше утыра интернетта, карточкалар карап, әйме, социаль сетьләрдә, ул карый гүзәллекне, матурлыкны, матур кызлар күп иде инде. Ярамаган, харам булган аңа өчен. Аңа шушы сүрәтләргә, шушы образларга карата булган, әйме, мәхәббәте арта. Ул аңа харам. Аның харамга карап мәхәббәте арта икән, димәк, Аллаһ Тәгаләнең йөрәгеннән Аллаһ хәләлгә карата булган мәхәббәтне. Менә шушы тик теге баланс аңлар өчен безгә. Шуннан кайбер галимнәрнең шундый сүзләре бар. Бу хикмәтле галимнәр, зур галимнәрнең хикмәтләреннән әгәр дә ди
Минем атым мине тыңлабый башлый икән, димәк мин үземә сорау бирәм нәрсә дип, кайда мин Аллаһ Тәгаләне тыңламадым. Чөнки Аллаһ Тәгалә шундый тәртип урнаштырган. Кем Аллаһтан курка, кем Аллаһны хөрмәтли, кем Аллаһны ярата, Аллаһ Тәгалә bir хадистә әйтелә, шакырады үзенең янына Җабраил алейһиссалам. Сөйләдек бугайны без бу хадисне бернидә. Җабраил алейһиссалам әйтә: "Я Җабраил, мин менә шушы бәндәне яраттым. Аны хөрмәтләдем, син дә аны ярат, хөрмәт итте." Һәм Җабраил алейһиссалам шушы әмер белән килә башка мәхлукларга әйтә: "Я мәхлуклар, ди, Аллаһ Тәгалә шушы бәндәне яратты, аны хөрмәт итте, мин дә аны яраттым, хөрмәт иттем, сез дә аны яратыгыз, хөрмәт итегез." ди. Һәм килеп чыга шундый хәл, кешеләрнең йөрәкләренә шушы кешегә карата, башка кешеләрдә шушы кешегә карата мәхәббәт һәм хөрмәт арта. Әгәр дә бер кеше Аллаһ Тәгаләдән курка икән, Аллаһ Тәгаләдән генә курка икән, Аллаһ Тәгалә барча мәхлукларны аңа буйсындыра. Аның йөрәгеннән мәхлуклардан булган куркуны ала. Әгәр дә кеше инде курка икән мәхлуклардан, йөрәгендә Аллаһ Тәгаләдән курку булмый икән, Аллаһ Тәгалә башка кешеләрнең дә йөрәкләреннән шушы кешегә карата булган куркуны ала. Хатыннан куркуыннан ул сине тыңламый башлый. Уже сиңа әзрәк нагылырак әйтеп куярга может. Шулаймы? Менә шушы нәрсә. Аллаһ Тәгаләдән куркабыз икән, Аллаһ Тәгаләнең шикләрен тотабыз икән, син уже автоматически өйдә хозяин, хуҗа, синең сүзеңнән чыкмыйлар. Монда хатынның характеры, холкы вообще роль уйнамый. Хатын кызны сүгеп, әрләп, алар шундый меркантильный, алар тегин деминде, аларга акчагына кирәк инде, аларга Инстаграмына кирәк инде. Юк. Алай түгел. Синең үзеңнең Аллаһ Тәгалә белән карата мәнфәгатең үзгәрергә тиеш. Әгәр дә син теләсәң икән, синең менә якыннарың, күршеләрең, туганнарың сиңа яхшы мөнәсәбәт күрсәтүләрен теләсәң. Чөнки бөтенесе дә һәрбер мәхлук Аллаһ Тәгалә кулында. Кешеләр юк, аларның иреклеге юк. Алар Аллаһ Тәгалә буйсынган. Менә сиңа карата булган аларның мөнәсәбәте бары тик Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы аша гына сиңа ирешә. Менә шуны без аңласак, без иң әүвәл үзебезнең Аллаһ Тәгалә мәнфәгатьләрне кайгыртыр идек, һәм безнең гаиләдә булган проблемаларны без Аллаһ Тәгалә белән решать итәр идек иншалла. Шишәр идек. Амин, шулай булсын. Инде иншалла бу шундый зур тема. Моны әле теге аша башласам башка яклардан. Мин әле теге башка яклардан килеп, башка ракурслардан килеп сораулар бирер идем. Ләкин калдырып торыйк. Инде хәзрәт алдагы сорауга да күчсәк буладыр иншалла. Гаилә дусларыбыз балаларына никахны мәчеттә укытты. Никахта хәзрәт кәләш белән кияүнең әти-әнисе һәм кияү белән кәләш кенә булганнар. Демәк, никахта хәзрәт кәләш белән кияүнең әти-әнисе һәм кияү белән кәләш кенә булганнар. Диндә никах укытсаң, аның турында күбрәк кеше ишетергә тиеш дип беләм. Кунаклар да күп булырга тиеш бугай. Никахны кунакларсыз уздыру рөхсәт ителәме? Никахның бар шартлары ир белән хатынның, инде булачак ир белән хатынның мусульман булулары, 2 шәһид һәм мәһр бирелү. Менә бу безнең основной сорауларга, безнең иң беренче чиратта фарызларга дип әйткәндә, без игътибар итәбез. Әгәр дә алар үтәлгән икән, иншалла бу никах дөрес. Инде бу күтәрелгән мәсьәлә миңа калса валима мәсьәләсенә килеп кайтарыла. Бу инде теге бар менә никах өлеше, кайсысы теге шәригать буенча канонический никах дип әйткәндә, кайсында хутба укыла, дуа кылына, менә шушы сораулар үтә. Шәһадәт, шаһидләр һәм мәһр бирелү процессы уза. Иҗаб ва кабул сүзләре әйтелә. Һәм менә шушы була безнең никахның шартлары үтәлгән. Һәм инде әтиянең ризалыгы бар шуларында булгач, димәк, бу никах дөрес, иншалла бәрәкәтле булачак. Ә менә инде валима дигән нәрсә, ул инде туганнарны чакырып, кешеләргә шушы никах турында игълан итеп, алар белән бергә шушы шатлыклы вакыйганы бүлешү мәҗлесе дип әйтик. Монда инде кешеләрнең күп булуы үстенрәк. Әгәр дә без чакыра алабыз икән, мөмкинлек бар икән шушы никахны оештырырга, монысын инде без оештырабыз. Әгәр дә юк икән мөмкинлек, гаилә бергә тора алсын өчен, ир белән хатын бергә бер фатирда тора алсыннар өчен, гаилә булып яши алсыннар өчен, шушы никах безгә җитә. Әлхәмдүлиллаһ, монда бернинди проблема да юк. Валиманы инде соңрак та үткәреп була, туганнар белән, якыннар белән җыелышып, зур мәҗлес гөрләтеп уздыру ансын, икенче елда да оештырып була, ансында бернинди авырлык, кыенлык юк. Мөмкинлеге бар икән инде шушы валиманы оештыру, ул сөннәт, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны инде өндәгән.
Undagан шушы эшне эшләргә. Һәм инде гомумән халык арасында, кешеләр арасында сезне теге кулга кул тотынышып күргәндә, аларның уйларында теге начар фикерләр тумасын өчен сезне гөнаһ кылып йөриләр дип әйтмәсеннәр өчен инде сезнең никахыгыз турында күбрәк кешенең белүе, сезнең өчен хәерле һәм сезне теге начар фитнәләрдән, начар сүзләрдән, гайбәтләрдән коткарачак иншаллах. Менә аның социаль мәгънәсе җәмгыятьтәге менә шушы валима уздыру, җәмгыятькә ирештерү шушы никахның халал булу турында. Сез икегез бер-берегез өчен халал икәнен кешеләргә мөмкин кадәр күбрәк кешеләргә әйтү ирештерү. Теге социаль өлешел бәйттегез, шуңа күрә бүгенге көндә социаль челтәрләр дә бар. Шунысы рәхәт. Теге уздырырга, зур итеп уздырырга мөмкинлек булмаса да, бер-ике кеше фотография төшереп алып кертә башласа, инде бөтен кеше син әле кешеләргә җиткергәнче синең турында белә башлар дип әйтик. Самый иң мәсьәлә, четерекле мәсьәлә бу социаль челтәрләр белән сүзгә керсәк, инде монда күз тидермичә матур гына шәригать кысаларында шушы карточкаларны оештыру. Монда нинди сорау килеп чыга? Күпчелек кешеләр никах укылганчы мәчеткә килеп фотографияга чыга башлар. Уже кушаклашып, нитеп, бу шикне тоже безнең никах дип теге. Без бит инде всё, как будто всё безнең инде хәзрәткә графикка кертелгән, всё уже 100% без инде өйләнгән хәзер дип уйлау дөрес түгел, только бары тик шушы никахтан соң гына шушы кулга кул тотынышып, яки кушаклашып анда карточкаларга төшәргә рөхсәт ителә безнең динебездә. Бу шикне тоже онытмасак иде иншаллах. Һәм инде мәчетләрдә карточкаларга төшкәндә барыбер тәртипне, әдәпне сакларга кирәк. Иншаллах. Ярдәм итсен хәбәребезгә. Алдагы сорау хәзрәт шушы гаилә темасына карата. Хәзерге заманда яшь гаиләдә бала тугач, бала карарга кызлар еш кына үз якларына кайтып китә. Кайнаналары белән бала тәрбияләүгә караганда үз әниләре белән тәрбияләү күпкә җиңелрәк, билгеле. Татар гореф-гадәтләре буенча килен кияү йортында яшәргә тиеш дип кабул ителгән, гәрчә хәзерге көндә бу канун бик сакланмаса да. Бу кагыйдәнең бозылуы дини кануннарга каршы килмиме? Баланы кайсы якта тәрбияләсәң дә ярыймы? Бу инде хәзрәт, белмим, бәлки сезгә берәр төрле учы булган кеше язгандыр инде, чөнки хәзерге сезнең җаваптан инде күп кенә хатын-кызларның кайнаналарны сезгә карата мөнәсәбәтеннән дә Әйбердә теге кылыч уртасына басып куялар. Шак право, шак булыр. Иратлар яклы булып чыгасызмы хәзер? Мин белмим, шәхсән мин белмим, ишеткәнем юк андай катгый таләпләр, менә баланы шунда тәрбияләргә, баланы монда тәрбияләргә дигән диндә андай мәсьәләләр турында минем укыганым булмады. Бала тәрбияләү дигәндә менә бу көнгә вазгыять, халат, инде буны төрле яктан карарга була. Бер яктан карыйлар иратлар. Нәрсә дип әйтәләр, сезнең бит инде бөтен сорауларыгыз шишелгән, сезнең стиральный машиналарыгыз бар, посудомойкаларыгыз бар, инде кирәк дисәң, янисен дә табып була шәһәрендә, менә шушы бер баланы, әле ул күп тә түгел, бер карасаң, бер баланы гына әйбәтләп тәрбияли алмыйсың, орасың, нитәсең, андай әйберләрне күп ишеткән бар. Бу сорауда минем инде күбрәк әни яклы буласым килә, чөнки менә шушы баланы тәрбияләү бүгенге көндә бөтен шартлар тудырылса да, әни өстендә артык күп җаваплылык. Һәм шушы җаваплылык белән бергә күпчелек әниләр бүгенге көндә элек булган тәрбия системасын узмыйлар. Мәсәлән, элек ничек булды? Элек без яшәдек зур гаиләләрдә. Бер йортта берничә гаилә и бер бала туганда ул уже теге 3-4 бала арасында туа. Шулай бит? Ул бала туа, менә шушы аны әти-әни тәрбияләми. Әти-әни тәрбияләми. Яшьрәк булган буын ул гел эштә. Бала, яшь бала кала әби өстенә, уллар өстенә, һәм кала шушы менә яшь балалар бандасына дип әйтәйме? Менә шушы яшь балалар мөхитендә ул тәрбияләнеп уза. Һәм менә кыз бала үскәндә
үскәндә ул уже күрә ничек иттереп 2, 3, 4, 5, 6 баланы уже тәрбияләп чыгардылар. Менә ул уже үскәндә уже менә баланы ничек иттереп үстергән, ничек тәрбияләй икәнен күреп, белеп, шуны эшләп, пеленкаларын алыштырып, ашатып, эчертеп, нитә, үсә. Һәм инде ул аңлый сразу, бала җылы икән, аһа, бу инде эшен эшләгән, былай җылы икән, ул ашыйсы килә, былай җылы икән, аның йоклыйсы килә, тегеләй җыласа тагын бер нәрсә, кикермәгәнендә мәсәлән, әйме, мин үз балалар үстергән, әти булар аңлайсың, әйме, һәр җыланың үз аерымы. Ә бүген көндә яшьләр үсәләр, алар үсәләр кечкенә гаиләләрдә. Бүген көнгә әниләр, алар шушы тәрбиянең ничек булуын күрмиләр. Һәм бала тугач, алар калалар. Нишләргә? Ничек алып барырга? Шуның өчен бик популяр бүген көндә наш бала тууга әзерлек курслары бик популяр. Һәм инде шушы көнгә, менә шушы көннең вазгыятенә баланы тәрбияләү таләпләре элеккеге таләпләргә караганда күпкә зуррак. Бүген баланы просто ашатып, эчертеп кенә тәрбияләп булмый. Аны уже кечкенәдән өйрәтергә кирәк, сөйләшергә, укытырга. Ул уже мәктәпкә кергәндә уже укый, яза белергә тиеш. Мин кергәндә безне 1нче класста укытып, әле мин кергәндә ул. Ничә ел элек. Безне мәктәптә өйрәтәләр иде. Гәрчә без укый белсәк тә, яза белсәк тә, без әлифбаны яңадан уза идек. Бүген көндә уже балаларга 6-5 яшьтә уже определенный сформированный үзәкләшкән уже бер бала иттереп китереп бирергә кирәк. Әле ещё саный да белә. Аңа өстәп әле бу җәмгыять, мәктәп булсын, садик булсын, әйме, ул баланың тәртибе өчен җавап бирми. Әгәр дә ул бала бик шустрый икән, гиперактивный икән, әйме, ул баланы безгә мондый бала кирәк түгел диләр, кире кайтарып бирәләр. Алыгыз. Ул слишком агрессивный, аны тәрбияләү теге ысуллары булдырылмый. Просто обслуживание, просто менә баланы ашату, эчертү, кадалмасын, егылмасын, нәрсә дигәндәй, услуга, обслуживание. Шуңа күрә әни кеше өстендә зур таләп, бик зур таләп бу баладан кеше ясау. Шуңа карап, шуның өстенә карап, әйме, элеккеге булган система эшләми. Элеккеге булган тәрбия системасы бүген көнгә туры килми. Һәм балалар да икенче үзгә, алар туганда уже техника белән, грубо говоря, эшли белә туалар. Һәм бусы туры килми. Яңасы нинди булырга тиеш дигән сорауга әни кеше җавап эзли башлаганда, ул интернетка кирип китә, яки тегенә моннан сорап карый. Хикмәт күп информация. Син только бер методны алып өйрәнә башлыйсың, аның төбенә җиткәнче вроде аңлашылды, ә бала уже үсеп бетте. Аңа уже бу нәрсә актуаль, икенчесе уже икенче технологияларны өйрәнергә кирәк. Ул, грубо говоря, 1-2 яшьтә, 1-2 яшендә, 1-2 елында бер төрле бала, 3-нче елында ул 3-нче төрле бала, 4-5тә уже совсем икенче характераны, вообще тыңламый башлый. И син менә шушы ситуацияларга эләгеп, аптырап утырасың инде. Нишләргә миңа, каян мәгълүмат алырга, нинди методика белән тәрбияләргә. Менә шушы авырлыкта, шушы вакуумда, шушы перегрузда әниләр яшиләр. Әтиләр эшли бит инде. Нәрсә әйтәсең, эшләргә кирәк, бүген көндә акчасын табу да җиңел эш түгел. Ул теге кисәгә җайлы гына килеп эләкми. Конкуренция бүген бик зур һәм әти кешегә шушы эшен дөрес иттереп алып бара алса, хәлал иттереп ризык алып кайта ала икән, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бишлек куярга була, аннан артыгын таләп итү уже теге перегруз аның өчен. Шундыктан инде килеп чыга шундый вазгыять, хатын-кызлар иратның ярдәменә мөрәҗәгать итә алмыйлар, чөнки анда уже юк, буш, әйме, заправка, грубо говоря, бензин юк, баланы тәрбияләргә, хатынга булышырга, ул уже чыгарып бетергән, бөтен бирәсен биреп бетергән. Тем более яшьләрдә. Яшь ираттан бүгенге көндә, әйме, ул яңа чыккан специалист кына, аны сразу зур дәрәҗәле, зур зарплаталы эшкә куймыйлар, әйме. Аңа 4-5 елын бирелеп эшләргә кирәк. Һәм ул шуны тырыша, шуннан да аягына басырга тырыша, бөтен көчен биреп бетерә шуңа. Гаиләгә кайта ул буш. Хатын-кызга уже ярдәм кирәк. Әйме, каян алабыз без аны? Аерым яшәгәндә, менә шу кичкенә гаиләләребездә, фатирларыбызда, әти-әниләребездән, әби-бабайларыбыздан ерак яшәгәндә, ул кыен. Ул кыен, моны аңларга гына кирәк. Просто вот менә иратларның хатын-кызларга карата булган претензиясе, менә шушы вазгыятны тирән иттереп аңласаң, ул юкка чыга. Ярый хатын аңладым, мин сиңа бирә алмыйм. Мин анда уже теге, миңа на самом деле эшләргә кирәк.
тәэмин итәргә кирәк, аякка басырга кирәк. Сиңа тоже ярдәм кирәк. Син рәхәткә чыккан хатын түгел, на самом деле, оказывается, син тоже тырышасың, булышасың, арып беткән алҗагансың икән инде биш үзеңне биреп бетергәнсең. Ничек шишәбез моны? Әлбәттә, мондый очракта әти-әниләр ярдәм итә. Әби бабайлар, әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә көтәләр, шатланып каршы алырга сине. Кем инде монда карыйсың, уже кемнең нинди мөмкинчелеге бар. Якынрак икән хатын ягыннан әниләр аларга барасың, якынрак икән ир ягыннан әниләр аларга барасың. Берәрләре эшлигән, аларның мөмкинчелекләре юк икән, икенчесенә барасың. Монда инде булган үзеңнең халатыңнан чыгып, син уйлыйсың, фикерлисең, кемгә артык нагрузка булмасын. Монда, например, әти-әниләр авырта икән, әзрәк авыррак үзләренең нагрузкалары бар икән, аларны артык нагрузкасын бирмәскә тырышасың инде, әйме? Менә шулай итеп сөйлисең. Менә шулай итеп син шул баланы аякка басырга тырышасың. Бүген көн менә шулай. Шулай килеп чыкмасын өчен зур гаиләләрдә яшәргә кирәк, әйме? Авылда, менә зур бер йортта берничә нәсел менә шулай үскәндә, ул җиңел бара иншалла. Инде бүгенге көндә чынында сез эшләй яңадан-яңа әле ул методлардан тыш яңадан-яңа специалистлар барлыкка килеп тора бит инде. Безнең яшь әниләр балалар белән булганда да, булмаганда да ул шул ук телефонда утырып эзләп, ул дөресенә килеп чыга, ул дөресен булмаганы килеп чыга, ләкин дөрес булмаган информация да уларны хәтта дөрес булмаса да, дөрес түгеллеген аңласа да, ул бит менә мидә утырып кала, үзенең эзен калдыра һәм шуны уйлап йөреп, кара бу бит әле шундый ягы икән, бу монда икән, кара бу бала җалаган өчен бу икән әле. Бу нәрсә мине тыңламый шуңгый. Ул әлбәттә бәлки һәр яшьнең үз кризисы дип әйтәләр. Анда уже һәр айның үз кризисы барлыкка килә башлады бит инде бала белән әйтмешләр әгәр зур ишле гаиләдә үскән вакытта бер төрле булган булса, бәлки ул кризисларны алар җиңел генә кичергән булганнардыр. Булмаган түгел, булгандыр, ләкин менә кичерү, аларны үтәү, чөнки аларны үтү дә күп кеше булганда җиңел үтеләмәсен. Монда максатлар икенче. Бүгенге көндә балаларга карата, бала тәрбияләүгә карата максатлар икенче. Элек таләп ителгән булса, баланы аякка бастыру, чтобы ул үзе бер һөнәр алып, шул һөнәр белән эшли алды. Булуын теләп, аны, грубо говоря, 6-7 яшьтә менә без фирмага уже көтүгә чыгып киткән балалар, шулай бит, әйме? Бездән сорап тормадылар, ой, син анда художникмы, син математикмы, нәрсә, эшләргә өйрән. Самый главный таләп шул иде бездән. Хәзерге көндә уже баланың индивидуальлеген ашырга телиләр. Бүтән акцент бүтән балаларга карата булган нәрсә, менә баланың асуб үзенең бер талантларын табырга, ничек аңа шушы дөньяда просто эшли белергә генә түгел, шул эшли белеп бәхетле дә булырга дигән максат куела. Индивидуализация. Шуннан чыгып, ул бездән нәрсәне таләп итә? Тирәнрәк гыйлемнәр таләп ителә. Бүгенге көндә менә әни булу институты юк. Әни булу турында, грубо говоря, шул Инстаграмнан бер балалы, ике балалы популярный поп звездалар. Кайсыларның балаларын нянялар тәрбияли, шулар сөйлиләр. Менә әни кеше булу нинди дип. Кеше күрә, кешенең балаларын ничек уйнап биргәнен, көлеп биргәнен, ә минекеләр андый түгел. Чагыштыру башлана уже. Гомумән кеше баласына карап чагыштырып, үзеңә турында ни дә булса бер оценка кую, үзеңә ул вообще зур хата. Ул китерә безне менә шушы балага карата булган дөрес булмаган мөнәсәбәткә. Үзеңә карата үзеңә требованиялар арта, син бата башлыйсың. Кеше начар күрсәтмәс бит инеме? Әйе. Әйтәм бит, аларның балаларын алар үзләре тәрбияләми, нянялары килеп тәрбияли. Тегендә монда кружоклар, алар белән алар утырып сөйләшүләре дә ихлас микән, чөнки постоянный камера. Бер сорау бирдеме, камера ничек җавап бирә минем бала. Ул бу интернетта карап, конечно, моңа өйрәнмиләр. Безгә тырышырга кирәк. Менә үзебезнең мәдрәсәләребездә, мәчетләребездә шушы темаларны күбрәк күтәрергә. Чөнки шуннан да әни булу диндә менә мөселман әнисе нинди була ул? Баланы ислам мөхитендә ничек тәрбияләргә? Ничек итеп, менә мин әйтәм бит, андый үрнәкләр бик күп. Синең барында ул намазыңны укый, син әйтеп торганда намазыңны укый, бик әйбәт. Синнән садикка чыгып китүгә, синнән мәктәпкә чыгып китүгә. Аның телендә начар сүзләр барлыкка килә. Ул намазы турында оныта. Менә онытмасын өчен Аллаһ Таала турында нык белеп, Аллаһ Таала мине күрә, белә дип шәхсән үз фикеренә таянып яши белә торган бала тәрбияләү, ул зур максат. Ул максатка ирешер өчен безгә интернетта түгел, әйме китаплар каршында күбрәк утырырга кирәк. Аллаһ Таала каршында үзебезнең йөрәгебезне чистартырга кирәк. Менә башта әйтеп киттек бит инде, әйме? Ул бит бала да
безгә карата мөнәсәбәтне күрсәтә, безнең Аллаһ Тәгалә каршында булган дәрәҗәбезгә карап. Һәм инде күп дуга, Аллаһ Тәгалә сакласын безнең балаларыбызны, нәселләребезне иншаллах, чөнки шайтан өчен бик каты эшли, бик нык эшли. Безгә инде менә шушы вазгыятьне аңлап, гаиләдә бер-беребезгә дус, ярдәмче булырга тырышырга кирәк. Син болай дисең, син монда киттең нәрсәгә дип, теге таләпләрне арттыру, кыенлык оештыру түгел. Киресә, бер-беребезгә җиңеллек, бер-беребезгә этәреш булып, шу авыр вакыйгаларны дөрес итеп чыга белергә, зур максатларны куеп үзебезгә каршы без дәйме көчле шәхес тәрбиялибез дип максат куеп, шул максатка ирешергә бер-беребезгә, ир белән хатынга һәм балаларыбызга булышырга. Чөнки заманалар бик авыр. Һәм авыраячак. Дальше киләчәктә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә хадисендә име, шушы көннән соң киләчәк көн кыйнрак булачак. Һәр көн. Инде Аллаһ Тәгалә шушы киләчәкне аңлап, киләчәкнең нинди булачагын аңлап, безнең дә күңелләребезне шундый бер камил кылса иде, тыныч кылса иде, тауфик бирсә иде һәрберебезгә, балаларыбызга, үзебезгә, хатыннарыбызга, әлбәттә, якын тирәдәбезгә, эштәгеләргә, күршеләргә, җитәкчеләргә, һәм инде әлбәттә Раббыбыз Аллаһ безне үзенең яраткан куллары итеп кылса иде, киләсе очрашуларда насыйп булып, әзәле тагын сөйләшәбез хәзрәт, бүген безнең вакытыбыз чыкты, ни кызганыч. Исегезгә төшерәбез, хөрмәтле хозур тамашачылар, бүген бездә кунакта Абдурахман ибн Гауф исемендәге мәчетнең имам, хатибы, тренер, коуч дип әйтик инде, күреп торасыз ничек итеп бу гаилә турында кызыксынып сөйли. Шушы гаилә темасында тирәнтен өйрәнгән хәзрәтебез Данис хәзрәт Багаутдинов иде. Данис хәзрәт килгәнегез өчен, сөйләгәнегез өчен, бүлешкәнегез өчен Аллаһ рәхмәтләр булсын. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әгәр сорауларыгыз булса, аларны юллый аласыз иншаллах. Һәм әлбәттә нинди генә сораулар булмасын, нинди генә өлкәгә карамасын, аларны юллагыз иншаллах. Шушы өлкәдә үзенең тырышлыгын куйган хәзрәтләрне эзләп табып, алар белән инде киңәшләшербез, җавапларын табарга тырышырбыз. Һәм инде саулашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ләкин бездән аерылмагыз, алда да кызыклы сезне мәгълүмат көтә.